Сәлем-сәлем! Бу Азатлык радиосындагы татарча подкастның 2-нче сезоны һәм аның алып баручылары мин Эльвира Гарипова һәм мин Римма Гомәрова. Хәерле көннәр! Без бүген хезмәт базары турында сөйләшәчәкбез. Пандемия хезмәт базарына никадәр йогынты ясады бүген. Кемнәр кирәк һәм кемнәр кирәкме, студентларга нәрсәгә әзер булып торырга, нинди фәннәрләр үзләштерәләр һәм шул ук вакытта бу өлкәдәге кайбер башка үзгәрешләр турында сөйләшербез. Бездә бүген кунак бар, Казаннан Җәмилә Зарипова, Зур күчемсез милек агентлыгы Перспектива 24 федераль агентлыгының Казандагы бүлегенең башкарма җитәкчесе. Җәмилә Зарипова, хәерле көн, Җәмилә. Хәерле көн, исәнмесез? Ни хәлләрегез бар? Ни хәлләрендә Казан яшәп ята? Казанда барысы да яхшы. Казан кайный. Безнең конкрет күчемсез милек базарында тоже шундый менә югары динамика. Нигездә клиентлар бар, фатирлар сатыла, фатирлар алына, ипотекалар юллана. В принципе, нормально. Январь өчен объемнар андый зур түгел инде. Кешеләр яңа ел бәйрәмнәреннән соң гына уяна, үзенә килә башлады. Ләкин безнең өчен һәрчак эш бар. Әйе, менә шул эш булып торса дип башлады. Әйме. 17 гыйнварда Халыкара хезмәт оешмасы дөньяда хезмәт базарында үзгәрешләр турында хисап чыгарды. Пандемия бик зур эшсезлек китерде әйме бөтен дөньяга. Ләкин шушы соңгы 2-1 елда дип әйтикме инде, ул эшсезлек кимеде. Ләкин әлегә барыбер менә 52 миллион дөньяда эш урыны кыскарган һәм әле ул менә шу 52 миллион кеше эшсез дип дигән сүз инде әлеге вакытта. Ләкин шул ук вакытта илдән илгә бу күрсәткечләр аерыла. Мәсәлән, Британияда киресенчә эшче куллар җитми. Анда эш бирүчеләр хезмәт хакларын күтәрергә мәҗбүр. Россиядә дә андый өлкәләр бик күп. Мәсәлән, моны менә шушы халыкара оешманың җитәкчесе Гай Райдер демография белән бәйләп аңлата. Мәсәлән, быел эшкә яраклы яшьтәге кешеләр саны 2.7%-ка кыскарачак икән, ягъни менә 2022 елда әле бу киму дәвам итәчәк. Мигрантлар да әз килә башлаган. Шуңа күрә шундый хәл Россиядә киресенчә эшче куллар җитми. Пандемия булмасынмы анда, башка әйбер булмасынмы, менә шундый вазгыять. Дөрес, анда кайбер ниләр бик каты зыян күрде, әйме туризм, анда кешеләр эштән киттеләр, кафе, рестораннар, яки анда халыкара транспорт зыян күрде. Менә башка өлкәләрдә әйбәт кенә ярыйсы гына бара кебек, әйме Рима. Туризм әлбәттә зыян күрде, туризм теге аэропортлар, һәм тагын кунакханәләр сферасы бик зур зыян күрде. Минем үземә кызык менә бу күчемсез милектә ничек икән. Анда ни йогынтысы бар микән бу пандемияның? Бераз теге тыңлаучыларны контекстка кертер өчен, менә безнең компания турында әзрәк сөйләп үтәм инде, без нинди хезмәтләр күрсәтәбез һәм нинди кешеләрне без эзлибез, әйме? Безнең компания 115 шәһәрдә эшли, хезмәт күрсәтә, менә мин исә Казандагы офиста эшлим. Безнең төп продукт ул риелторлар хезмәте, һәм без клиентларыбызга фатир, үй сату алу, ипотека алу процессында юридик яктан сделкаларны оештырабыз, ярдәм күрсәтәбез. Команда туплау, персонал туплау, ул бүгенге көнне бу мәсьәлә һәр оешманың авырткан урыны. Бу барсында кагылайды. Ул коммерческий оешмаларны гына түгел, малый, урта бизнесларны гына түгел, дәүләт оешмаларында шушы проблема кагыла бүгенге көнне. Эш урыннары, алар нигездә эш урыннары бар. Менә бездә дә вакансиялар, алар менә баштан арткан. Хедхантерны ачып карасагыз, менә күчемсез милек категориясына шул кирсәгез, вакансиялар күп. Эш юк түгел, менә безгә нәкъ шушы эштә эшләүче кешеләр киресенчә җитми. Алар ник килми дип уйлыйсыз? Сәбәпләр төрле инде. Заманча термин агент по недвижимости, күчемсез милек буенча агент дип әйтимез соң инде. Бу окладсыз эш. Монда алар процентта утыралар, сделка шлиләр, акча алалар.
сдельного типа работы, сдельного характера работы. Ләкин без үзебез бүтін сифатларыны, бүтін шортларыны, олар сделкаларыны ішлесіннәр деп бүтін шортларыны тудырабыз. Кішілер келе, негізді көп келе, біз оларыны жәліп етебіз, әймі, оқу процесі ұйыштырылған, адаптация, яңы профессияға кірту процесі шулай жойға солынған. Борысы да болдырмай, ну, риэлтор болу ол жеңелден түгел, анда ниндейдер тіге ішкі ресурслар керек, ниндейдер анда коммуникатив сәлетлер керек, әймі? Негізді мені болдыра алмайым деп қорқып кетелер, меннен келіп шықмай деп қорқып кетелер. Мен өзімнің 30 мінлік акладыма барым әлі, кері қойтам әлі, анда ниндейдер стабильніс барыбыр бар деп мені нешіктір қорқып кетелер көбісі. Бұлдырғаннар бұлдыра, сделкаларын ішлей, анда уже тұрмыш сифатын өзінің орттыра, фатерлар ала, анда отпуск деп өзбетін дәйім, шетелге, мені біздің риэлторлар кімнер әйбәт нәтиже көрсәте, кемінде 2, 3, 4, 5, 6 сделка ясап, олар елына 3, 4, 5 топқыр отпускаға барып қайтырға мүмкіндер. Азатлық радиосы. Татарша подкаст 2. Шулай дауам етіп сөйлеймін дәйімі, міне шушық, біз барбір көзәтіп барабыз түрлі исследованияларына, анда РБК-ны ұқиыбыз әймі барабызда, түрлі аналитикларына ұқып барабыз, міне алар нәрседей, міне 70% ұйышмаларға Россияда шлеген әймі малый бизнес, средний бизнес пандемия негізді йоғынты йосады, кірім кірмей, табыш юқ, анда миллионлаған бизнеслар өз ішін тұқтатты. Міне біздің запас прочности деген термин бар. Татарша матур деп тәржіме етсеңіз, шық боладыр олаймы мені запас прочности. Моя? Зурырақ ұйышмаларда ұңлашыла, ол запас прочности көбірек. Алар пандемия вақытында өзін, ну, негізден нормал хесеттілер. Көп ұйышмалар шушық мені апшипит, туризм, әймі кімдерге мені шушы пандемия шортлары туры келмей, ішерге құмашаулы, алар, ну, ішлей алмадылар. Күпләрі ябылдылар, ООО, ИП-лар, нәшіктір рынок ғымымен бұшап қалды. Сезілген, ең көзге көрінген сфера болды, мына бұ ябылу сферасы. Шынки, мәселен, Мәскөде Биг Шеп, шындай кафе ашылған еді, кафе-ресторан Тұққа есімлі. Ол шындай матур заманша еді, тіге өзекте болмаса да, яқшы орында. Ләкен ол 8 ой түзді. Ол Биг Шеп еді, айы. Шынки, мына бұ доставкаға көштілер. Яндексқа көшсең, ресторанның өзінде қалмай дерлік кірім. Өзінің доставкасы ол тағында қибатларақ қызмет. Шоңа көре, міне бұ іптәшілер тұқтарға мәжбүр болдылар. Бұ ең көрінген ұрын болды. Әміне шулай да нәрсе сезілді. Көпләр, мәселен, іш алыштыра дедік бітінде. Іш алыштыра башладылар. Риэлторлыққа кетушілер сезілді. Міне мұндай тіге көшімсіз мейлік агентлықларына түгіл, өзләрі фриланс боларақ, шушы нелер білен, агентлықлар білен, төзуші ұйышмалар білен келішіп, өзләрі үшін не шундай не таптылар. Үстеме іштейім сыңынды. Андай кішілер бар. Әйе, шүнкі көшімсіз мейлік базары недвижимость үлкесі ғымымен бұ өзгерішілерге шушы яңа шынбарлыққа біз ғымымен әзір едік. Міне, біздің үлкені қорасақ, міне, пандемия бізге енді йоғынты йосады деп сұрадығы займы менден. Аның, міне, оңай йоқларында сонап кетіп бола, кері йоқларында, ләкен меңа қолса оңай йоқлары көбірек еді. Міне кері йоқлардан оңлашыла, сделкалар әзірек, там платежеспособность населения түші бара бетінді кішілері тігі оқшаларын оша бітіріп бара, анда первоначальный взносқа оқша жиғаннар фатер алам деп. Пандемия вақытында оша бітіргеннер, демек все, фатер алу соңырақ вақытқа күшейме. Нашуша выручка көлемлері түрсе де, самоизоляция вақытында біз барыбір башқаша күшлерек компанияға әйләндік. Неше кетіп? Неше кетіп? Біз самоизоляцияға 30 кішіден тұрған команда білен кірдік. Менеджерлар, риэлторлар 30 кіші. Самоизоляциядан біз 70 кішілік команда білен шықтық. Себебі нәрсе дәйме? Тренд бар еді самоизоляция вақытында
тиги масса күлем сокращениялар башланды. Күп-күп уйышмалар үзләренең анда күбесен битне без содержаниега күчерделәр. Кайсыдыр уйышмаларда ниндидер күлем зарплатаны соклап, ну запас прочности булган. Күпмедер вакыт алар үзләренең хезмәткәрләрен тота алганнар, әйме? Әмне күбрәк уйышмалар, күбрәк процент уйышмалар, алар менә ябылдылар, кешеләр эшсез калдылар, әйме? Без бу вакытны нишләдек, әйме? Без үзебезнең бизнес-процессларны яңадан сүтеп курдык. Менә что касается вот именно риэлторлар хезмәте, без клиентлар белән эшләдек. Отложенный спрос формалаштырдык, әйме? Онлайн консультациялар, онлайн квартир күрсәтүләр, онлайн сделкалар, онлайн килешүләр түзеп бардык. Монсы риэлторлар эшенә кагылышлы. Ниндидер объем сату ул бар иде. Ләкин кешә түгел инде, но как-то вот на плаву дип әйтмисең без тордык. Персонал туплау мәсьәләсендә без нишләдек, әйме? Без үзебезнең команданы барыбыр укыта бардык, тренинглар, марафоннар уздырдык. Безнең марафон бар иде, риэлтор на карантине дигән. Һәм шушы вакытта бик популяр иде, әйме? Ниндидер яңа профессия үзләштерергә, вебинарлар үтергә, онлайн курслар үтергә. Без татарча әйткәндә хайпанули, әлеге мөмкинлектән кулландык. Без тиз генә онлайн курс түзедек, агент по недвижимости деген. Шушы онлайн курсқа күп итеп кеше җәлеп иттек, реклама ясадық. Һәм без атна сайын Zoom аша яңа төркемне укыта бардык. Төркемне туплыйбыз, HR менеджер по подбору персонала собеседованиелар үткәрә. Менә безнең HR-ның эше пандемия вакытында шундый күп иде. Собеседованиелар минут сайын. Ул мискенкәй менә көне буе онлайн собеседованиелар уздырып утырды безнең HR специалист. Собеседование артыннан собеседование. Менә бер-бер артлы, бер-бер артлы. Шулай итеп без кешеләрне укыттык, өйрәттек, барып Zoom аша эшләргә өйрәттек, именно home office форматында, әйме? Шулай итеп алар без куркан идек. Менә самоизоляция бетер, алар бөтенләй офиска чыгырлармы? Ул кешеләр без укыткан Zoom-нар аша, әйме? Нидер шунда куркынычлык бар иде. Әлбәттә барсы да чыкмады. Без 100-дән артык, где-то 150-гә якын кешене укыттык шушы самоизоляция вакытында. 40-ы чыкты. Менә Рима әйтте, ниндидер бер миграция, әйме, менә бер як бер җирдән кешеләр киттеләр һәм икенче җиргә бардылар. Һәм монда те кешенең риэлтор бар, азмы күпме иреклерәк кеше дип әйтимме соң инде? Әйе, һәм теге иртәннән кичкә кадәр ниндидер гел монотонный бер эш эшләп утырасы түгел. Һәм теге үз вакытын үзе көйләбрәк тә эшләй ала, һәм менә шундый эшкә күчүчеләр менә пандемиядан соң бик күп булган дип әйтәләр белгечләр дә. Шилтәрле маркетинг мәсьәләсе. Шилтәрле маркетинг ул вообще шәп тема миңа калса, андагы бизнес процесслар шундый көчле. Менә без үзебез дә рекрутингта шушы шилтәрле маркетинг алымнарын кулланабыз шулай ук. Бездә менә рефераль программа бар. Әгәр дә бер риэлтор үзенең башка танышын безгә риэлтор итеп җәлеп итсә, ул сделкаларга уңышлы чыкса, димәк шушы чакырган кеше аның сделкаларыннан шулай процент ала. Аның ниндидер пассив тобышы формалаша. Менә оклад юк диләр, әйме? Күчемсез базар өлкәсендә бездә оклад бар. Менә дусларымны чакыр, аларның сделкасыннан теге зарабатывай дигәндәй, окладың формалаша бара. Альберт Шакиров әле моны белми ахыры. Гомумән, шушы вакытта туризмнан, мәгарифтән, культурадан, спорт өлкәсеннән көчле кадрлар безгә килде. Пандемияга ниндидер теге берни кадәр рәхмәт. Ничектер үзгәреп, үзебезне ничектер сынап, бизнес процессларны үзгәртеп калдык без шушы вакытта. Татарча подкаст ике. Менә шушы темага күчкәндә, әйме, теге переквалификация дибез инде, әйме, укытучыларның анда татар теле укытучыларының нидер рәсем укытучысы гына укытуы түгел, теге 2017 елдан соң мәктәпләрдә татар теле беткәннән соң. Бу шулай ук тренд, әйме, нидер кеше укый, без бит инде күнеккән, без 5 ел укыйбыз, аннары 30 ел бер җиргә барабыз да, шунда 30 ел эшлибез, да, шуннан бик мактаулы кагазлар алып пенсиягә чыгабыз.
Ләкин хәзер икенче бер тренд, кемдер 5 ел бер урында эшли дә, аннары гомумән, мәсәлән, укытучы була-була, аннары риелторлыкка китә. Яки анда берәр бухгалтерлыкка укырга мөмкин. Яки программирование өйрәнергә мөмкин. Чөнки хәзер менә Җәмилә дә әйтеп үтте, ниндидер һөнәр үзләштерер өчен 5 ел укырга да кирәкми. Хәзер бик күп нәтиҗәле, шундый эффектив курслар узарга мөмкин. Аларның кайберләре бушлай, кайберләре түләүле. Мөмкинлекләр бик зур. Җәмилә, менә сез ничек уйлыйсыз? Менә шушы тренд ул сез аны сизәсезме? Сездә бит инде бик күп чынлап та менә сезгә менеджерлар гына килә дип уйламыйм. Югары белемле менеджерлар гына. Әлбәттә, югары белемле менеджерлар, алар безнең теге целевой аудиториябызда түгел. Менә без массовый подбор дигән термин бар. Без үзебезнең риелтор хезмәтенә агент по недвижимости булып төрле-төрле тәҗрибәле, опытлы анда образованиелы кешеләрне җәлеп итәбез. Безгә кирәкми сезнең продажадагы тәҗрибәгез. Безгә кирәкми сезнең ниндидер юридик скилларыгыз булуы, әйме? Менә төрле кешеләрне җәлеп итәбез һәм аларны өйрәтәбез. Ул җайга салынган бизнес процесс бездә. Иң башта теоретик белем бирәбез, потом практик күнекмәләрне отдел продаж кысаларында конкретно алар өйрәнәләр. Менә шушы 40 яшьтәге, 40-45 яшьтәге апалар турында әйтеп үтәм. Не, норма дәрәҗәсе, уровень нормы дигән әйбер бар бит инде. Син университет тамамлагансың, әйме? Югары яки урта югары белемең бар синең. Әйбет. Укытучы белгечлеген алып чыккансың син. Ну, димәк, син гомергә мәктәптә эшләргә тиешсең, әйме? Анда заслуженный учитель алырга тиешсең. Менә синең шундый тормышың булырга тиеш. Это уровень нормы, шулай булырга тиеш. Син ничек инде син укытучы һөнәрен ташлап, риелтор булып эшкә чыгып китәсең ди. Бу бит яхшы түгел. Кешеләр нәрсә дип әйтер, әйме? Шу синең менә шулай әйтсәң. Менә хәзер дөнья үзгәрә. Элек төпле югары белем ул мөһим иде. 20-30 ел бер эштә эшләү это престижно, син стабиль кеше, син яхшы кеше. Ә хәзер бераз заман үзгәрә бара. Безнең менә әтиләребез, әниләребез алар шушы ниндидер дәүләт оешмалары кысаларыннан иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшләп арыганнар. Әйме, аларның да күбрәк акча эшләсе килә. Яшәү сыйфатын анда ничектер үстерәсе, арттырасы килә. Бу ниндидер эштәге бәлки ризасызлык белән дә бәйледер инде мин әйтә алмыйм. Һәм бүген менә шундый контингенттагы кешеләр күбәйә һәм шунса әйбәт әлеге кешеләр өчен мөмкинлекләр бар. Менә безнең кебек компаниялар, бу недвижимость кына түгел бит инде, әйме, страховой компаниялар, банк структураларында, төрле-төрле шундый малый һәм средний бизнеста бар компаниялар, алар шушы яшьтәге кешеләрне җәлеп итә, алар шушы яшьтәге кешеләрне менә махсус эзли, кадерләп, яратып, менә шушы кешеләрне җәлеп итеп алалар, укыталар, өйрәтәләр һәм эшкә чыгаралар. Мондый мөмкинлекләр бар икән, әлеге мөмкинлекләр белән кулланырга кирәк, димәк, ну фикерем шундый. Әлеге яшьтәге кешеләр өчен эш бар. Сездә эйджизм дигән нәрсә юк индеме? Безнең компания кысаларында юк, эйджизм дигән нәрсә юк. Менә мисал өчен әйме, менә мин әле офиста утырам, менә терезе аша күзәтәм. Менә утырам, мәсәлән, әйме, Вячеслав Песков, реаль кеше ул, заслуженный учитель Татарстана, физкультура укытучысы, класс җитәкчесе булып эшләгән гомергә. Аңа 62 яш. Һәм ул супер риелтор. Ул менә загородная недвижимость сегментында прям көчле шәп специалист. Ә беләсезме, ул нинди булып килде безгә иң башта, әйме? Без аны Excel кулланырга өйрәттек. Компьютерны кайда басып кабызырга, WhatsApp-ны ничек запускать итергә. Хәзер менә безнең үзебезнең CRM система бар. Ул авыр программа. Ул менә яшьләрне үз янына утыртып өйрәтә. Ничек CRM кулланырга, ничек Авито цианда объявление урнаштырырга, ничек анда покупательләрдән звонокларны кабул итергә, ничек сөйләшергә, бөтен скриптларны белә. Чөнки беләсезме, на шушы 40-45 яшьтәге аудитория, алар үз положениесын, ну, әйбәт аңлый, әйме,
үзләре нинди яшта икәннәрен дә әйбәт беләләр. Әгәр шундый компания бар икән, мөмкинлекләр биргән, аларны яңадан укытырга әзер булган, аларның мөнәсәбәте дә җаваплы. Алар нишектер менә җаваплы карыйлар, ниндидер рәхмәт хисе белән сиңа нишектер менә шу андый кешеләр белән эшләү гомумән рәхәт. Өйрәтергә авырырак иң башта, ләкин соңдан алардан да нәтиҗәлерәк, эффективрак хезмәткәрләр инде юк. Бу әле нинди дөрес түгел компания, Эльвира. Бу әле нинди дөрес түгел компания, чөнки монда килгән кешегә син Excel-ны белмисең дип кайтарып җибәрмиләр, өйрәтеп утыралар. Бу гадәти компания түгел. Бу бигрәк ни үзенең хезмәткәрләрен үстерү яклы ни футуристик ширкәт дип әйтим, чөнки хәзер мондыйлар бик сирәк, чөнки килгәндә сорыйлар. Ни, хәзер инде менә бу дипломны, белемне сорау сирәкләшә, шулай да менә бу софт скилларны килгәндә сорыйлар бит. Ә монда өйрәтә торган булгачтын бу бигрәк әкияти компания. Теге искә килеп төште, стажер дигән киноны караганыгыз юкмы, Роберт Де Ниро белән? Әкияте дигәнегез, Римма, әкияте түгел инде, барыбер теге кергәндә входные рамки, критерийлар бар. Менә HR менеджер, менеджер по подбору персонала кешеләрне сайлап ала компанияга әйме. На ул безнең HR ул хард скилларга карамый, ул шушы софт скилларга карый. Димәк, ул үз вакытында Вячеславта менә нәрсәдер күргән. Ул менә реаль, менә шуннан да ул коммуникабельный кеше, җылы кеше, якты кеше. Менә гомумән көчле риэлтор, ул классно общается. Вот ул аның төп сыйфаты. Азатлык радиосы, татарча подкаст 2. Әмне яшьләр белән нинди хәл, Җәмилә? Хәзер әйтәләр бит инде яшьләр, мәсәлән, университетны тәмамладылар да, тиз генә эшкә урнашырга атлыгып тормыйлар, ниндидер алар ирек яратучы, һәм алар җитми, алар үзләренең җитмәгәнлекләрен беләләр, үзләренең кадерләрен беләләр. Ну, нәрсә әйтим инде, яшьләр эшкә ашкынып бармый. Алар үзләрен бик яратып, кадерләп кенә киләләр. Менә 90-нчы елларда безнең демографик кризис булды бит инде, әйме. Менә бүгенге көнне шушы вакансияларга килергә тиешле 25-30 яшьлек кандидатлар, алар, ну, тумады. Просто тумады. Һәм бүгенге көнне ул кешеләр юк. Шуңа күрә менә без 40-45 яшьтәге кешеләрне өйрәтү белән мәшгульбез бит инде, әйме. Менә шушы булган яшьләр, туып калган яшьләр, алар үзләренең, ну, көчле якларын әйбәт аңлыйлар. Аларның менә самый главный шушы преимуществосы аларның яшьлеге һәм энергиясы. Һәм гомумән монда тәҗрибә, ниндидер навыклар турында сүз йөртеп гомумән булмый. Алар киләләр, үзләрен бик югары бәялиләр. Нигездә, әйме, зур-зур зарплаталар, окладлар телиләр. Шушында ягы бар. Өйрәнергә, ниндидер теге озын-озын адаптация периодын үтергә алар, ну, әзер түгелләр. Аларга менә шундук кирәк. Шундук зур зарплаталар, бик күп тырышмыйча, көчәнмичә ниндидер зур-зур результатлар. Ләкин барсыдан да түгел инде, әлбәттә. Но гомумән нигездә безгә килгән яшьләр шундыйраклар. Башка төр яшьләр дә бар, әйме. Яшьләрне җәлеп итеп була, ләкин компанияда ни кадәр син аларны озак тота аласың. Алар өчен башкача шартлар тудырырга кирәк. Заманча шартлар тудырырга кирәк. Алар гомумән, беләсезме, ниндидер амбициоз мәсьәләләр хәл итәсе килә. Ниндидер проектлар өстендә эшләсе килә. Белмим, анда дөньяны коткарасы килә аларның. Әйбәт. Менә ниндидер гадәти булмаган мәсьәләләр өстендә эшләсе килә бүгенге яшьләрнең. Әгәр дә оешма, компания шушындый андый эш тәкъдим итә ала икән, круто, шәп, ул димәк, ул кандидат синдә эшләячәк һәм калачак. Моның тагын бер ягы бар.
Яшләр бүгенге көндә менә график работы дип әйтәме, 9-дан 6-га кадәр алар эшләргә әзер түгел. Аларга ниндидер шундый гибкий, гибридный график кирәк. Ярты көн офиста, ярты көн өйдә, бәлки бөтенләй анда Балига, башка островка китеп, коктейль эчеп, ноутбук артында гына эшләп утырасы килә яшьләрнең. Менә дөресен әйткәндә, Эльвира, мин монда яшьләр белән сукланам. Ул бит инде теге шундый югары дәрәҗәдәге эчке сама организация турында сөйли. Мин үзем бирәнинде янда островта, Төркиядә, Балида ноутбук артында теге сыйфатлы эшләп утыра алмас идем. Анда яшьләр алай эшли алгач молодец. Ну, нигездә яшьләр турында фикерем шундый. Киләчәктә нинди һөнәрләр булыр дип хәзер ныклы итеп әйтеп булмый. Әлбәттә, иң кирәкле һөнәрләр ул теге IT күнекмәләре булган хезмәткәрләр булачак дип уйлыйм. Чөнки хәзер гади генә кем дип әйтик, икътисадчыга да ниндидер минималь теге кодлаштыру, программалаштыру кирәк булачак. Әйе, менә хәтта теге гади генә бухгалтер дә, әгәр дә ул IT-ны бераз гына белмәсә, аңа эшләү авыр булачак инде. Ягъни ниндидер тегел синтез бер кешедә берничә һөнәр. Әкене булырга. Әйе. Чөнки ни, мәсәлән, әйдә әйтегендә, менә бу теге хезмәт кенәгәләре дә хәзер күбесе электронга күчеп бара. Теге больничный кагазлары инде электрон булып бара. Мин, мәсәлән, ул яңалык керә дигәчтен Мәскәүдә үзенең бүлмәдәге апама шалтыратам, ни әзерләнеп тор, син бит анда баш хисапчы, ни киләсе елдан анда ни башланачак электрон больничныйлар. Үскәнем инде бездә дип бер ел бу электрон больничныйлар, чөнки Татарстан һәр вакыттагыча теге полигон, тәҗрибәләр полигоны. Ягъни элек менә бу хисапчылар, алар нидән куркып торсалар, компьютердан, кнопкага басудан. Хәзер инде алар кагазгә караганда миңа калса компьютер белән күбрәк эшли. Шундый һөнәрләр дип уйлыйм. Онлайн ниләр күбәячәк, һөнәрләр күбәячәк. Һәм мин тагын бер трендны әйтергә теләгән идем. Бер генә һөнәр белү түгел, берничә, бәлки бөтенләй кисешмәгән сфералардагы һөнәрләр иясе булу хәзер тренд булып бара. Элек бу ничектер сәер булып тоелса, сәер түгел инде, гайре таблигы дейік, ғадәти булмаган кебек тоелса, хәзер, мәсәлән, кеше күндез анда кем укытучы, киш косметолог булып эшләсә, аңа беркем дә гаҗәпләнми. Без аңа киресенчә сукланабыз. Кеше үзенең башка нәрсәләрен эзли башлый, кисеше урыннарын шундый. Кишкене җырласа, көндез ни сата? Косметика сата, яки бат сата. Әйе, бу хәтта мондай теге сатучы, җырлаучы кебек югары профессиональ теге ниләр күнекмәләр кирәк булмаган һөнәрләр түгел, ә бөтенләй, мәсәлән, ул көндез офицер, кич анда синеткән анда ниндидер иҗади һөнәр белән шөгыльләнә, яки программист, мәсәлән. Бу шулай ук менә бу пандемия кебек шундый кризислар килеп чыккан вакытта ничектер ярашырга, үзгәрергә кирәк булса, шуңа әзерләнү кебек дип кабул итәргә була. Юкса бу тенденция пандемияга кадәр үк башланды. Мин аны оныттым, ул ничек дип аталам, бу мультипрофессиональлек, аның үзенең нидер аңлатмасы бар. Элек без моңа бит инде карый идек, ну сайла инде шуны икесенең берсен. Никанда интегәсең, ни берсен сайлап алырга да барырга кирәк дип уйлый идек. Нигә сиңа анда 6 төрле һөнәр, 6 төрле анда хобби, 6-сы арасында 6-га яраласың, берсен сайлап ал да бар дип. Ә хәзер менә бу 6 ни буенча да, сфера буенча да үзеңне үстерү ничектер гадәти булып тоела. Ну бу киләчәктә дә шундый тенденция булыр дип уйлыйм. Ягъни бу бүтән яктан да универсаллек түгел, ә менә ниндидер берничә юнәлеш буенча үзеңне үстерү. Ә менә тагын белгечләр нәрсәләр әйтә инде, шул ук Хинхантер белгечләре. Киләсе әле киләчәктә әлегедә баягы медицина
ға медицина үлкесіне кішілер бек көп керек болашақ. Биоинженерлар, яғни, мысалан, медицина олға кете, медицина ол инструменталь медицина олға кете, ме түрлі текшірулер, анданин диагност, аппаратлар, жиһазлар, түрлі аппаратлар, жиһазлар бек көп, һәм оларны хизмәтләндерге кішілер керек. Оларны қорарға, оларны текшіріп тұрға, оларны ішлетірлік кішілер, һәм шулық хатта табиплар да, мына өзләре бір яқтан олар дәвалай тұрған кішілер болсалар, екінші яқтан мына шушы жиһазлар белән эшли белергә тиешләр. Һәм шулай ук бу IT өлкәсе һәм әлеге бүгенге тренд ул эшче куллар бик күп җитми, ягъни нидердәгә зур квалификация кирәкмәгән курьерлар, мәсәлән, әйме алар хәтта менә курьерлар теге джуниор дәрәҗәсендәге IT белгечләр кебек хезмәт хакы ала. Һәм алар хаманда алар җитми бүгенге көндә. Йөкчеләр җитми. Ягъни такси йөртүчеләре җитми. Белмим, бу тренд күпмегә сакланыр. Ләкин теге мин ул курьерларны почтальоннарның үлеп терелүе дип ни тәминде. Үле. Чөнки хәп почтальоннарның теге дәрәҗәсе дә ничектер кимеп калган бер вакытта менә шушы алар курьерлар булып возродились, кире тордылар. Син бик ни карыйсың моңа, идеаль карыйсың, чынлыкта алай түгел, шул хат ташучылар, аларның эше бик күп, хезмәт хакы бик аз, алар курьер булып бармаячак, чөнки алар гадәттә зуррак яштагы апалар. Но мин менә бу районнарда хат ташучы апаларны әйтәм инде. Ни, бу Татарстанга гына кагылмый, гомумән бөтен Россиягә. Команда хезмәт хакы бик аз. Соңгы арада аларны әлемне бу китереп тирәделәр төрле продуктларны сатуга. Аларында KPI бар. Менә бу почта бүлегендәге макаронларны, кыр порошокларын сатуга. Бу һөнәрнең нин арттырмый, абруйын арттырмый. Ә курьерлар алар бөтенләй башка категория. Сезнең белмим андый булды микән танышларыгыз. Менә бу пандемия вакытында изоляциядә калган, мне не это Жамиля, это без содержания идя утрган к шлярным кубысе, шахарга шығалмай, дүния курмай дегендей. Аларның кубысе мне бұл шахарга шығу үшін гына да, мне не фотограф, аның заказлары юк, аның іші юк, ол идя утра, мне ушынды танышлар бар иде, курьер болып язылып, анда біттігі кушымтан орнаштырыға керек, ну, ішке орнашырға керек, онлайнан да шулай ішке алу. Сары форма алып, шул формасы білен Мәскәу бұйлап, бұш Мәскәу бұйлап, мәселен, ол шәхәрні түшіріп берді. Бұл теге түбән квалификациялы хүнер деп түгіл, ол өзі үшін аны яңа мүмкінлік деп атады. Ол өзінің ішінде әшілей, теге шәхәрні фотоға түшіріп берей, мәселен, хам курьер боларақ та. Аның біріншіден хызмет хақы, екіншіден яңа тәжірибе. Мында не курьер хезмәтенә ни кайтты. Җәмилә әйткәнчә, үз дәрәҗәләрен яхшы беләләр, чөнки алар бик кирәкле профессия. Нигә алар артты? Чөнки автоматизация артты, кушымталар, бу доставкалар. Менә бу автоматизацияның аяклары, менә шушы салкында да, җылыда да йөгереп йөрүче курьерлар. Әйбел, әле аларны роботлар алыштырмас. Күрәсең. Кай менә, мәсәлән, кассаларында бит инде роботлар алыштыра башлады. Кибетләрдә син үзең генә түләп чыга аласың айберләрне, әйме? Ләкин менә бу да ниндидер эшсезлеккә китерә торган тренд түгел дип әйтә белгечләр, чөнки шул кассаларына да кемдер карап торырга тиеш, роботларына да кемдер карап торырга тиеш. Һәм ниләр, менә әзерәк вакытлары күбрәк калган кассирлар инде башка эш белән яхшырак шөгыльләнә ала. Җәмилә, сездә нинди фикерләр бу киләчәк турында? Менә миннән бер көнне сораган иде бер апа, менә киләчәктәге профессиялар, менә нинди профессиялар популяр була. Менә мин киләчәк профессиясын хәзер өйрәнмәсәм, мин миңа эшсез калу анда куркынычы янамыймы дип бер вакыт сораганнар иде миннән. Мин уйлыйм, бу әлегә озак процесс, әлегә булган профессиялар, шул ук кассирлар, шул ук инженерлар, әйме, алар әлегә барсы да кирәк.
мен ойлайм, мына ниндидер яңа профессиялар келіп шыға екен келешекте. Ну, біз оңа әзір болашақпыз. Біз оңа бары бір әзір болашақпыз. Мына мен шулай ұқ түрлі аналитикаларыны ұқып шыққаным бар. Ниндидер профессиялар керек болашақ айманда, ниндидер генетик инженерлар, космос туризма гиды, энергетикаға бәйлі ниндидер профессиялар керек болашақ. Алар ғымымен барсызда ниндидер міне кіші ғымырын ұзынайтуға бәйлі, хәм тұрмыш сифатын ұстыруға бәйлі профессиялар негізді. Шушы келешек профессиялар алар барсызда негізді шындай. Міне, тағын шушы Римма айтып өткен еді, soft skills-лар тұрындай ма? Міне, бар бетінде біздің soft skills-лар, бар біздің hard skills-лар ай ма? Әлбетті, міне, фундаментал білімлі білгішлер, міне, конкрет инженерлар, конкрет врачлар, тобиплар, алар бізге қар вақыт керек. Лекін, міне, бүгін hard skills-лар, шушы soft, юмшақ навыклар деп етелер аны тағын ай ма? Алар, міне, шушы soft и hard skills-лар алар бір тегіз қадірлі. Міне, дүрсін айткенде, өз үлкесінде күшлі білгіш болған фундаментал білімлі специалист, өзінде шушы soft skills-ларыны үстірсе, эмоционал интеллекті үстінде үшлесе, ол тағында юғары бейленешек. Міне, сіз HeadHunter сайтын ошып қорағыз, міне, хәм 70% вакансиялар именно шушы техник пландағы, инженерлар анда, врачлар, айтишниклар, программистлар, компаниялар бары бар шушы специалистларда да юмшоқ есе soft skills-ларына критерий боларақ жазып шығаралар. Татарша подкаст ИТЕР. Келешек профессиялары турында сөйлештік, дағын әлі әйтірге сөйлешіге бұлай мәңгілік нелер турында профессиялар. Қар уақыт бізге керек болашақ табиплар, медиклар. Бізге қар уақыт керек болашақ муллалар. Ну, айтегенде дени қызмелер, руханилар. Мәңгілік профессиялар ол спортсменлар. Ну, алар спортыл қар уақыт болашақ. Язушылар, аларны бір кім алыштыра алмай, бір нендетігі ясалмай, интеллект алыштыра алмай, тағын кімдер, социаль қызметкерлер. Шынки, бұл кішілерге ердем итуіне бір ненде роботларды алыштыра алмай, медицина яғынан, шылай деп өлем. Келешекте, мен ақылса, профессиядан бігірек, бұлған профессияларға да қората, бұл кандидат тағы нинди нелерге, сифатларға иқтибар күшейешек. Әлбәтті әтігі креативлық, талант дегенде, күшідегі талант. Стресқа қоршы тұру, шынки заманасы стреслі, аналитика күшілі болырға тиеш. Яғни, тіге, бір бағанадан екінші бағанаға күшер бұтыру түгіл, аны анализлау білуді керек болашақ. Хәм экологик фикірлеу. Шынки экологияға тұрмышта жіктегәлі файдалы қолануға қоратта қазір иқтибар бек күшілі, бұл шынды күшілі тренд. Дәулет бойынша мұндай тенденция бармаса да, мұндай саясат алып барылмаса да, күшілерінің оңында бұл әйбір күші е. Яғни бизнес, нендедір экологик, өзінің экологик қорашын трансляцияласе, көрсетсе, оңа шаныш көбірек, ондай шіркетлерге. Бұл қазір мода индустриясына да қоғыла, зор корпорацияларға да қоғыла. Мына шул сферада білгішілерге мен қалса ихтияж көбейшек. Хәм ашау білен бәйлі бүтін нәрсе мен қалса. Ашау үстіру, аны шулық экологик яқтан нешек зиянсызырақ еттіріп үстіру, хәм нешек бек көп ресурсларына қолланмайша, ашарға әзірләу, үстіру, үршіту. Әйе, мына бұл пандемия сөзің айына айтыруға керек. Бүк көп яңа ғынар деймі сағынды күшілерінен бүк көп яңа нелерін ашыты, ресурсларын. Бүк көп күшілер өзілері білген нендедір әйбірлер бойынша курслар аша башылады, вебинарлар өздіра башылады. Бұл түге
инфо цыгандар турында түгел сөз, инфо цыгандар түгел. Мәсәлән, дөрес ашау буенча, дөрес туклану, шуның буенча марафоннар, курслар башланды. Минем бер дус кыз кичә генә сөйләшеп утырдык. Миндәй химиясыз генә яшәү турындагы курска язылган идем ди. Ул ди 18 мең тора ди, әгәр үзең өчен генә куллансаң, бизнес өчен түгел, үзең өчен генә. Һәм миңа да урын булмады ди. Мин шунда эләкмәдем ди. Анда менә сабынны ничек өйдә генә ясап кулланырга, соут сабын юар өчен химиясыз генә ничек өйдә ясарга. Әйе, менә шул курска язылган идем, урын булмады дип шаккатты. Ягъни кешеләр менә шундый, безнең әйләр әйтер иде, буш әйберләр өчен дә акча җыеп, шуның буенча укытып ята. Әле бу башка әйләргә кагылмый. Анда бала тәрбияләү буенча бар курслар. Яңа гына үсе башлады нутрициология. Юк бит инде университетлардан диләр фәннәр. Россиядә юк, белмим дөньяда ничектер. Ул бик хәзер популярлашты. Ягъни үзеңнең туклануыңны килеу, туклануның сәламәтлеккә бәйле икәнен аңлау һәм шуны кешеләргә җиткерү, моның өчен дә күп акча түлиләр. Йомгаклап шуны әйтергә була, нәтиҗә ясап, бу пандемия дигәне соңгы 2 ел тормышны бик нык үзгәртте. Үзгәртмәсә дә, аның ничек үзгәрергә мөмкин икәнен күрсәтте. Ягъни 2 ел элек бик сирәк булган менә бу үйдән торып эшләү, бу бик тәкә профессияларга гына рөхсәт ителә иде. Тәкә иҗади профессияларга, мәсәлән, сезнең кебек күчемсез милектә яки анда төзүче ширкәтләрдә тәкә архитекторларга рөхсәт ителә иде. Хәзер ул адым саен аны күрергә була. Ул бик гадәти бер кебек тоела. Икенчедән, онлайн форматка күчтек. Онлайн форматка күчү шул үйдән торып эшләүнең башы дейік енді, сәбәбі дейік. Үшіншіден, мені бұл хүнәр алыштыру. Ол шындай ғадәттен тұш әйбір кібі қабыл өйтілмей, ол қазір кішінің өзінің иқтияжы боларақ. Үшінкі бірнеше ел, 30-40 ел бір орында шылайын кішілерді, нәрсендір өзгәртіп боларға мүмкін екенлігін, шыны өзгәртірге тілегенін оңлай башладылар. Бұл нендейдір тіге, нешіктілер әлі, глобаль күшеш кебек тыела. Әйе, теге бер урыннан бер урынга түгел, бер хөнәрдән икенче хөнәргә. Хөнәр алыштыру тенденциясе бик нык күзәтелә. Чөнки моңа беренчедән гаепләнеләр. Менә бу эшсез калу кебек, эшсез калудан курку кебек психологик факторлар, икенчедән онлайн курслар күбәйде. Ягъни үйдән чыкмыйча да, чын институтка бармыйча да белем алырга, хөнәр алыштырырга була. Пандемия безгә ниндидер зур зыян салса да, кайбер якларда без аның уңай үзгәрешләрен дә күрдек. Җәмилә, сезгә безнең подкастка килүегез өчен зур рәхмәт. Без хезмәт базарындагы трендлар, киләчәк хөнәрләр турында сөйләштек. Бездә қонақта Перспектива 24 көшімсіз милік ұйышмасының Қазандағы башқарма мүдірі Жәмилә Зарипова болды. Зур рахмет. Сау болыңыз. Сізге рахмет. Сау болыңыз.